أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Muhterem aziz kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Biz özümüzün tefsir derslerimizni devam etemiz. Bugün ise biz sizning bilan Qadr suresini öğrenemiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Qadr suresi Mekke şəhərində indirildi. Qadr suresi 5 ayətdən turadır. Allah subhanahu ve teala bu surəni Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ə məğlumat olaraq indirdi. Yəni Allah subhanahu ve teala şuşu Qadr surəsində bizə нәрсә дип әйтә? Kirib oxub qarasaq idi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu ve teala'nın rahmetli, hem merhametli, şefkatli ismi bilen başlayman. Allah Teala ayta inna anzalnahu fi leyletil qadr dedi. Tahqiq biz bu Kur'an'ı sana indirdik Qadr gecesinde. Нәрсә соң ул Qadr кичәсе? Qadr кичәсе ул ilahi bir кичәдер. Qadr кичәсе аның исеме Qadr дип аталды, аның шәрәфәтен күрсәтер өчен Аллаһ субхана ва таала. Һәм Аллаһ субхана ва таала Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә шундый сорау бирә. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Сиңа Qadr кичнең шәрәфәтен ва аның хикмәтен нәрсә белдерде? Гомумән Qadr дигән сүз шәрәфәт дигән мәгънәгә ия. Һәм дәрәҗәле дигән мәгънәгә дә ия. Ягъни манзилатун раф'a, бөек дәрәҗә мәгънәсенә ия. Монда Allah subhanahu ve teala әйтә башлады би инзалил Куръан, ягъни шушы төндә Куръан индерелә башлады дип. Сумма, ягъни соңыннан назала муфарракан, Куръан Кәрим аерым-аерым сүрә-сүрә, аят-аят булып иңә башлады. Иң әүвәл Allah subhanahu ve teala Куръан Кәримне Ләүхул Махфуздан алып дөнья күгенә төшерә. Менә бу дөнья күгенә төшерү дә Коръәни Кәрим иңә башлады шушы көннән. Ягъни Рамазан аеның 27-нче кичәсе ул Кадр кичәсе. Менә шушы төнне Аллаһ субхана ва таала Коръәни Кәримне индерә башлады. Һәм аның турында Бакара сүрәсендә дә язылган Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан. Рамазан айы ул шундый мөбарәк айдыр, ул айда Аллаһ Таала Коръәнне индерә башлады. Худал линнаси ва байинатин минал худа вал фуркан. Кешеләргә һидаят, байинат, ягъни бәян ителде, дөрес юл күрсәтелде, ак белән кара аерылды шушы Рамазан айында. Менә шушы Рамазан айында 27-нче кичәсендә, Кадр кичәсендә Раббыбыз субхана ва таала Коръәни Кәримне иңдерә башлады. Һәм Әйтә Раббыбыз Субхана ва Тааля: "Ва ма адрака ма ләйләтул кадр". Сиңа Кадер кичәсен, аның шәрәфәтен ва аның хикмәтен нәрсә белдерде? Нә каян белдең аның турында? Дип Аллаһ Тәгалә пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бу сорауны бирә. Һәм бу сорауны биргән вакытта максат бу сорауның бирүнең максаты нидән гыйбарәт? Беренче чиратта Кадер кичәсенең дәрәҗәсен, биеклеген күрсәтер өчен. Ләйләтул кадри ди Раббыбыз Субхана ва Тааля. Хайрум мин әлфи шәһр. Кадер кичәсе ул 1000 айдан да хәерлерәк ди. Ибн Аббас радыяллаһу анһу әйтә, Әнзәләллаһу тәгалә Коръәнәл Кәрим җүмләтән вахидә. Беренче итеп Аллаһ субхана ва тәгалә бер китап буларак иңдерде Коръәни Кәримне минәл-ләүхи минәл-ләүхил мәхфуз илә бәйтел иззә фис-сәмаид дөнья. Бәйтел иззә дигән урын бар, дөнья күгенең шунда җибәрә. Сумма нәзәлә муфарракан бихәсбил вакаиъ фи сәләсә вә гыйшринә сәнә галә кальби Расулилләһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Шуннан соң сорауларга җавап биреп вакыйгаларга карап, аять-аять, сүрә-сүрә итеп Аллаһ Тәгалә иңдерә башлый Коръән Кәримне. Шуннан соң шушы төннең дәрәҗәсен күрсәтеп Аллаһ Тәгалә әйтә, Кем белдерде сиңа, әй Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, бу төннең нәрсә икәнлеген? Нинди дәрәҗә икәнен кем белдерде? Аның дәрәҗәсен һәм урынын күрсәтеп, шәрәфәтен күрсәтеп. Һәм үзе җавап та биреп әйтә, Тәнәззәлүл мәләикәтү вәр-рух. Ягъни Аллаһ субхана ва тәгалә Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр дигәннән соң, Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк, артыграктыр аның әҗер-савабы дигәннән соң, Әйтә, Тәнәззәлүл мәләикәтү вәр-руху фиһа биизни раббиһим мин күлли әмр. Тәнәззәлүл мәләикә. Нәрсә соң ул тәнәззәлүл мәләикә? Бу төнлә фәрештәләр җир йөзенә төшер, диде. Вәр-рух һәм Алар белән бергә фәрештәләрнең рәисе, башлыгы Җәбраил галәйһиссәлам да җир йөзенә төшәр, диде. Фи тилкә ләйләтил мөбарәкә, бу мөбарәк кичәдә. Иләл ард, җир йөзенә төшәчәкләр алар. Ихтифаән биһа, шушы төнне хөрмәт кылып, хөрмәт йөзеннән төшерләр бөтен күктәге фәрештәләр җиргә. Аллаһ Субхана ва Тааля шушы төнне һәртөрле бәрәкәт, сәгадәт иңдерер. Бу төндә бөтен догалар кабул кылыныр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Тәнәззәлүл мәләикәтү вәр-руху фиһа биизни раббиһим мин күлли әмр, сәламун һия хәттә матла'ил фәҗр, ягъни мән кама ләйләтел кадри. Кем Кадер кичәсенең менә төнен иманан вә ихтисабан, иман белән һәм ихтисаб белән, ягъни өмет баглап, Аллаһ субханаһу вә тәгаләгә, шәт Аллаһ Тәгалә мине кичерер әле дип, шундый өмет белән, әгәр дә дога кылып, зикер һәм тәсбихтә, намазда үткәрә икән, Аллаһ Тәгалә элеккеге кылган бөтен гөнаһларын кичерер, диде. Әйтергә кирәк, Кадер кичендә Җәбраил аләйһиссәлам һәм башка фәрештәләр иңәләр, Раббыларының теләге илә һәр кешегә билгеләнгән бер еллык тәкъдире белән. Ягъни һәр бер еллык тәкъдире тәкъдим ителәчәк шушы төндә. Инде дәвам итеп әйтергә кирәк, Сәламун һия хәттә матла'ил фәҗр, Кадер кичендә намаз, Коръән укып, ураза тоткан мөэминнәргә фәрештәләр Аллаһудан сәлам укырлар икән. Кадер киченең дәвамы кояш баеганнан башлап таң атканчыга кадәр була. Коръән Рамазан аенда Кадер кичендә Бердән дөнья күгенә Җәбраил фәрештәгә иңдерелде дип әйттек. Аннары Җәбраил аләйһиссәлам кирәк саен аят-аят, сүрә-сүрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә китереп торды. Һәм инде менә шушы Кадер кичәсендә таң атканча кадәр, иртәнге намазга кадәр түгел, ә сәхәргә, сәхәр тәмам булганча кадәр дип әйтергә кирәк. Иртәнге намаз вакыты кергәнчә кадәр фәрештәләр Кадер кичәсен үткәрүчеләргә, хәтта бөтен ураза тотучыларга сәлам теләп торырлар, дога кылып торырлар, истигъфар кылып торырлар икән. Дәвам итеп әйтәбез, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә шушы төнлә башыннан алып ахырына кадәр Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең рәхмәте белән бернинди җир тетрәү дә булмый. Бернинди давыллар да булмый. Төн бик матур, аяз булырга тиеш. Һәм бу төн бик имин һәм тыныч узыр дип әйтәләр галимнәр. Зәкәр Аллаһу субханаһу ва тааля мин хасаиси һазихи ләйлә әл-азима әл-мубарака сәләсәтә умур. Аллаһ Тәгалә менә шушы сүрәдә Кадер кичәсенең өч хосусиятен билгеләп үтте. Беренчесе, әннәл гыйбадәтә фиһа туадил гыйбадәте әлф шәһр вә арбаа әшһур. Вә арбаата әшһур. Менә шушы төнне, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, төне буе гыйбадәттә үткәргән кешегә 1000 ай буе гыйбадәт кылган шикеллек әҗер савабын бирә Аллаһ Тәгалә. Бу 83 елда 4 айга туры килә. Монда бер мәсьәлә бар. Ни өчен 83 ел дип сорыйлар. Беренчедән, фаиза арада аль-муслим аль-абид һазихи ләйла Ва һуа фи гыйбадәтин ва таатин лиллаһ фәкәәннәһу абадаллаһу әлфә шәһр. Әгәр дә кеше тели икән шушы төнне шул кадәр әҗер-савапны алырга, Кадер кичәсендә йокламасын бөтенләй. Төне буе догада, зикердә, тәсбихтә, нәфел намазларында, тәһәҗҗүдләрдә үткәрсен, ди. Мәсьәлә 83 ел турында туды. 83 ел ни өчен? Чөнки беләбез, бар иде шундый бер кеше. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аның турында сөйләде, әнна раҗулан минәл умамис сабика, башка өммәтләрдән бер кеше яшәгән, ул кайбер галимнәр аны Бәни Исраил кавеменнән яшәгән дип бер кеше булган дип әйтәләр. Һәм ул Аллаһ юлында 1000 айдан да күбрәк Әйтергә кирәк, иҗтиһад кылды, гыйлем алды, көрәште, әйе, дин юлында хезмәт итте, кешеләргә изгелек эшләде, хәерлегә чакырды, начарлыктан тыйды. Ягъни төне буе Аллаһ Субхана ва Тәгалә юлында хезмәт итте. Фәаҗибә Расулуллаһи саллаллаһу алейһи ва сәлләм вә асхабуху мин залик. Әлбәттә, сахабалар һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гаҗәп калдылар менә бу хәбәрдән, менә бу кешегә. Вә тәмәннә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм лиуммәтихи ән юбарикаллаһу фи әгъмариһа фәкалә йа Рабб. Аллаһ субхана вә тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бу кыйссаны сөйләгәннән соң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Я Раббым, минем өммәтемә гомерләрен гомерләрендә бәрәкәт бирсәң иде дип сорады. Чөнки безнең өммәтнең гомере кыска. Алар шушы кыска вакыт эчендә бу изгелекне эшләп бетерә алмыйлар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә шулай дип дога кылды. Сахабалар да Пәйгамбәребездән сорадылар, Я Расулуллаһ, без 83 ел буе ничек гыйбадәт кылырбыз микән, бер дә туктамыйча, вакытны бер дә исрафка үткәрмичә? Әрәмгә үткәрмичә ничек ул булдыра алабыз, безнең гомеребез дә кыска, дип әйттеләр. Һәм әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы доганы сахабалар әйткәннән соң, Җәгальтә уммәти аксарул умамил әгъмар. Ягъни, син ди, өммәтем өчен гомерләрне, минем өммәтем өчен гомерләрне кыскарттың, диде. Фәакаллаһа әгъмалән, гамәлләре дә аларның аз була шуның сәбәпле. Фәатаһу Аллаһу Тәгалә Ләйләтул Кадр. Аллаһ Тәгалә җавап итеп пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Кадер кичәсен бирде. Һәм әйтте, Ләйләтул Кадри һәзи, менә бу Кадер кичәсе, хайрул ләкә, синең өчен ул хәерлерәк, вә ли уммәтикә, өммәтең өчен дә, мин әлфи шәһр, 83 елдан да хәерлерәк, ягъни 1000 айдан да хәерлерәк. Муҗаһид дигән алим, шулай ук Ибну Аббас радыяллаһу анһу әйтәләр, шушы төнне кылган гамәл дә, көндезен торылкан уразасы да, төнлә укылган намазлары да 1000 айдан да хәерлерәк булдыр иде. Аллаһ Тәгаләгә барча шөкертләребез, хәмде-сәнәләребез булса иде шундый зур нигъмәт биргән өчен. Әмма ләкин Кадер кичәсе ул 27 нче Рамазанда ук түгел. Кадер кичәсе ул яшерелгән. Аны Аллаһ Субхана ва Тәгалә үзе генә беләдер. Ләкин Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Кадер кичәсенең кайчан булуы турында безгә хәбәр бирде. Рамазанның теләсә нинди көндә булырга мөмкин дип тә әйтүчеләр бар, ләкин Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Кадер кичәсен эзләгез Рамазанның соңгы ун көнендә, диде. Бигрәк тә так саннарында, 21 нче кичә, 23 нче, 25 нче, 27 нче һәм 29 нчы кичәдә эзләгез, диде. Менә шуңа күрә бу кичәләрне эзләргә тырышырга кирәк соңгы ун көннәрдә генә. Аиша радыяллаһу анһа әйтә, Иза дахаля ашр әл-әвахир, кайчан соңгы ун көне, Рамазанның соңгы ун көне керсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әхйәл-ләйл, төнлә җокламыйдыр иде. Вә айказа әһләһу, әһелләрен, ягъни семьясын, гаиләсен торгызадыр иде тәһәҗҗүдкә, зикергә, тәсбихка. Вә шәддәл-ми'зара, һәм каешын әйбәтләп бәйлидер иде, ягъни хатыннары белән якынлык кылмыйдыр иде дип тәфсирдә килә. Ягъни тулысынча үзен гыйбадәткә багышлый. Икенче хосусияте, әннә мәлаикәтәл арш. Нәрсә соң ул гарш? Монда бик күп сөйләргә була. Мәсәлән, безнең бар дөнья һәм дөнья күге. Әгәр дә шул җир йөзен Без зур йолдыз, мәсәлән, шул ук кояшка куйсак, без монда калмыйбыз, бернәрсә калмый. Кояшка караганда да тагын да зуррак, биекрәк йолдызлар бар, миллиардлаган галактикалар бар. Менә бу бөтен галактикалар безнең өчен акылга сыйбаслык дәрәҗәдә биеклектә, без аны хәтта бүгенге көнгә кадәр фәнни яктан да ачып бетерә алмыйбыз. Акылыбыз җитеп бетми аңа, барып та җитә алмыйбыз. Әмма ләкин бу дөнья күге генә. Аннары башлана беренче кат күк, аннары икенче кат күк, аннары өченче кат күк. Ләкин һәрбер күк арасында 500 еллык юл. 500 еллык юл. Ул машина беләнме анда, аяк беләнме, дөя беләнме, самолет беләнме, ничек икәнен берсе дә әйтә алмый, Аллаһ Тәгаләдән башка беркем белми. Ләкин галимнәрнең әйтүенә караганда 500 еллык юл. Һәрбер күккә менер, менер алдыннан. Һәм һәрбер күк берсеннән берсе зуррак, мөхтәрәм җәмәгать. Берсеннән берсе биегрәк. Бу дөнья беренче күк белән бер нәрсә түгел. Шуннан соң ди, җиденче кат күктән соң башлана Аллаһның күрсие. Ә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Аятәл Кирсине барыбыз да беләбез. Васиа курсиюһу самавати вәл ард. Васиа, ягъни менә бу җиде кат күк тә, җирләр дә Аллаһ Тәгаләнең күрсие аннан зуррак, аннан биегрәк, ди Аллаһ Тәгалә, күпкә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аның турында аңлатты, әгәр дә, мәсәлән, бер балдакны алып сахрага ташласагыз, нәрсә ул балдак ул сахрада? Бер нәрсә түгел. Менә бу җирләр, күкләр, миллиардлаган без күргән галактикалар, менә дөнья күге турында әйтәм, менә бу җиде кат күк, Җиде кат җир! Менә бу балдак кебек, балдак кебек булып калалар күрси янында. Ягъни, балдак сахрада бит күренми. Аның әллә бар ул анда, әллә юк, монда да шулай. Һәм инде шуннан соң Аллаһның гаршы башлана. Гарш исә күрсидән дә 1000 тапкырга зуррак. Монда әгәр дә шул ук балдакны ташласаң, сахрага, сахрада күренми, гаршта да монда. Ягъни күрсине әгәр дә чагыштыра башласаң, шушы балдак белән. Әгәр дә без шушы күрсине балдак дип әйтик, аны ташлыйбыз икән комга, сахрага, ул анда күренмәячәк. Ә гарш ул менә шушы сахра инде. Тагын да зуррак дигән сүз. Гарштан соң инде Аллаһ субханаһу ва тааля. Менә шушы гаршны тотып йөрүче фәрештәләр бар. Без, әлбәттә, әйтә алмыйбыз, Аллаһ Тәгалә кайда, ничек, кая карый, Аллаһ Тәгаләнең биеклеге аңладык моннан. Аллаһ Тәгалә бик биек. Акылга сыеп бетерерлек түгел. Без инде тузан бөртеге инде. Хәтта тузан да түгел. Бөтенләй инде. Ләкин Аллаһ Тәгалә ләкад каррамна бани Адам диде. Мин Адәм баласын хөрмәт иттем диде. Менә бу аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, Хәтта мәләикәтул арш, хәтта гарш фәрештәләре һәм күк фәрештәләре тәтәнәззәлү иләл ард ихтилафан биһазихи ләйләтәл мубарака. Шушы төнне, төн хөрмәтенә бөтен фәрештәләр, гарш фәрештәләре дә, күк фәрештәләре дә җир йөзенә төшер ди. Вә маахум, һәм алар белән бергә раисул мәләикә Җәбраил алейһиссәлам төшер диде. Вә һуә мусаммал мусамма ар-рух, аны рух икенче төрле аны рух диләр. Һәм өченче хусусияте инналлаһа яктубу фиһа әл-амну вәс-сәламату лил-башар. Ул көнне Аллаһ Тәгалә язып торыр кешегә хәерле иминият һәм сәламәтлек иңдереп торыр, язып торыр. Вә якуну фиһәл фарах, һәм шушы төнне булыр фәкать шатлык кына, бәхет-сәгадәт кенә, ли әһлил ард вәс-сәма, барча күк һәм җир әһелләре өчен. Фәмә әкрамәһә тилкәл ләйлә. Никадәр Аллаһ Тәгалә ул төнне хөрмәт итте. Вә мә әгъзам, никадәр бөек итте. Никадәр аның дәрәҗәсен күтәрде Аллаһ Тәгалә безнең өчен. Шуңа күрә шушы Рама, әгәр дә без Рамазан аена кадәр ирешәбез икән, Кадер кичәсенә ирешәбез икән, бу төнне тиеш дәрәҗәдә үткәрсәк иде. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын. Киләсе Рамазаннарга да безгә яшәргә насыйп итсен. Аллаһуммә бәллигъна Рамадан. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһу.